إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән барлык затларны, барлык мәхлукларны тәрбияләп, иге-чиге булмаган ризыкларны биреп, нигъмәтләрне биреп, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Ва ин тәгудду нигъмәталлаһи ла тухсуха, ди Аллаһ Раббыбыз. Аның нигъмәтләрен әгәр санап китсәгез, саный калсагыз, һич тә санап бетерә алмассыз дип Аллаһ Тәгалә өзеп куйган. Шушының кадәр күп нигъмәтләр эчендә яшибез. Санап бетереп булмый торган нигъмәтләр эчендә ризыкларны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең рәхмәте белән бөтенебезгә дә биреп тора. Өйләребездә яктылык, өйләребездә җылылык, Яхшы ризыклар, бу нигъмәтләрне Аллаһ Раббыбыз безгә хәтле яшәгән кешеләргә насыйп итмәде. Шуның өчен Аллаһ Раббыбыз әйтә, шөкер итегез мин биргән нигъмәтләргә, ди, әгәр дә сез чыннан да аңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз, ди. Димәк, әгәр дә адәм баласы гыйбадәт кыла икән, Аллаһ Тәгаләгә, гыйбадәт кылуга керә шөкер итү. Тел белән шөкер итү, калеб белән шөкер итү һәм әгъзалар белән шөкер итү. Бөтенесе белән дә шөкер итәргә тиешлебез. Тел белән шөкер итү, калебебез белән шөкер итү, риза булу һәм әгъзаларыбыз белән шөкер итү. Мәсәлән, намаз уку, Зикр, тәсбих әйтү, ураза тоту, хаҗ кылу һәм башка шушы гыйбадәтләр. Шушының өчен Аллаһ Раббыбыз безгә шөкер итүне вәҗиб кылды. Шуның өчен иң беренче Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә шушы динебезне Энәсеннән җебенә хәтле аңлатып, безне ап-ак булган, актан караны аерып күрсәткән шикелле динебезне аңлатып калдырган сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дога кыла торган булган, Аллаһуммә әти кальби тәкъваһа дип. Эй Раббым Аллаһ, кальбемә тәкъвалык бир. Тәкъвалыкны сал кальбемә. Вә зәккиһә һәм аны чистарт. Пакла гөнаһлардан, хаталардан. Әнтә хайрун мән зәккәһә. Чөнки син генә калебләрне гөнаһлардан, хаталардан чистартучысың. Әнтә вәлиюһә вә мәүләһә. Син аның хуҗасы, син аның белән җитәкчелек итүче. Ягъни калебләребезнең хуҗасы Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сораган Аллаһ Тәгаләдән калебкә тәкъвалык. Бу безне җәмәгать коткара торган әйбер. Тәкъвалык булмаса, адәм баласы дөньяда да һәм ахирәттә дә котыла алмый. Иң беренче чиратта, ахирәт көнендә тәкъвалар гына Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешә. Ә тәкъва булыр өчен Аллаһы Тәгаләнең әмерләренә буйсыну, аның тыйганнарыннан тыелу кирәк. Һәм гел шушы иманыбызны куәтләү, тәкъвалыгыбызны арттыру өстендә эшләргә тиешлебез. Һәр көнне Һәр көнне бу безнең җәмәгать иң зур кайгырту күрсәтә торган иң зур кайгыбыз булырга тиешле иманыбызны тәрбияләү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Иннәл имана ди ла яхлаку фи җәүфи ахадикум. Сезнең ди иманнарыгыз Искерә һәм туза. Сезнең эчегездә, ди. Сезнең эчегездә иманнарыгыз искерә һәм туза, ди. Кәмә яхлаку сәүб. Киемнәр тузган шикелле. Киемнәр тузган шикелле, искергән шикелле. Әгәр дә күбрәк киеп йөрсәң, озагракка китсә, аның төсе китә башлый, юа-юа төсе китә башлый. Карыйсың, моннан тапланган. Карыйсың, моннан инде төсе китә-китә, инде материалы да җуела башлаган. Әзрәктән соң ул тишелә. Аннары соң инде җәмәгать бу кием тузган дип ыргытабыз. Шушы кием тузган шикелле ди. Искергән шикелле, юкарган шикелле, төсе киткән сыман, ди, иманнарыгыз да, ди, сезнең, ди, искерә һәм туза, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Кайда ул иман? Әйтеп куйган, фи җәүфи ахадикум. Сезнең, ди, эчегездә, ди. Ә ул эчтә кайда? Калебтә. Калебтә икәнлеген Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә зәййәнәһү фи кулубикум, Сезнең калебләрегездә, ди, Аллаһ Тәгалә аны матурлап, бизәп куйды, ди. Без аны күрмибез. Ләкин ул иман сәбәпле кешенең йөзенә нур чыга, иман сәбәпле. Кешенең тормышына бәрәкәт килә. Кешенең күңеле тынычлана. Аллаһ Тәгалә аның тормышына, эшенә бәрәкәт бирә, иман сәбәпле. Әлбәттә, ул иман көчле булса, куәтле булса, һәм уңышлар бирә, һәм исәпләмәгән җирләрдән, ди Аллаһ Тәгалә, нәрсә исәпләмәгән җирләрдән уңышларны бирәм, ди. Исәпләмәгән җирдән бөтенләй, уйламаган җирдән. Дәлил, Коръәндә, Талак сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва мә яттакиллаһа яҗгал ләһу махраҗан". Әгәр берәү ди, тәкъва булса, Пәйгамбәребезнең догасыннан башлады. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Калебемә тәкъвалык бир дигән. Бөтен уңышның башы. Әгәр берәү тәкъва булса, Тәкъвалык. Вакыт җитте. Эшең шундый тыгыз. Намазга азан әйтелә. Намазга. Бетте. Чүкечеңне, балтаңны, кадак суыргычыңны, көрәгеңне, сәнәгеңне ташладың. Киттең мәчеткә. Менә тәкъвалык. Ни өчен җәмәгать? Шушы вакытта, ди, шушы кешегә, тәкъва, тәкъва булган кешегә нәрсә? Яҗгал ләһу мәхраҗа. Тупиктан чыга торган, карыйсың, дүрт яктан бикле, томаланган, томаланган. Юк, бер кая да чыгарга урын юк. Ишек юк, тәрәзә юк, бер нәрсә дә юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Яҗгал ләһу мәхраҗа. Кем ясый анарга ди? Шушы тупиктан, шушы урыннан, шушындый мушкиләттән, шушындый авырлыктан чыгарга юл. Яҗгал ләһу мәхраҗа. Юк, чыга торган юлны ди Аллаһ Тәгалә ясый анарга. Кем ясый? Аллаһ Тәгалә ясый. Яҗгал ләһу мәхраҗа. Менә шушындый тәкъвалыкны тәрбияләсәк үзебездә, бу бәндәгә Аллаһ Тәгалә дөньяда вакытта бирә аның галәмәте итеп үзенең ярдәмен. Без бит җәмәгать эзлибез бүтән җирдән ярдәмне. Ул яшерен батырын түгел. Ул алай түгел дибез. Минем күпме вакытым югала дип әйтәбез. Син ул җәмәгать вакытның хуҗасы түгеллеген онытма. Ул Аллаһ Тәгаләнең вакыты. Ул Аллаһ Тәгаләнең вакыты, ул вакытны билгеләгән, бүлгәләп-бүлгәләп биргән сиңа, ризыгын язган. Син ул вакыт белән идарә итә алмыйсың берничек. Синең эшең елларга сузылырга мөмкин. Урын өстенә егылырга мөмкинсең. Ятып, авырап, чирләп ятырга мөмкинсең. Шул вакытта исеңә төшә, кара әле, шул вакытта мин ирендем мәчеткә барырга. Шушы вакытта мин йокыларымны, эшемне калдырып мәчеткә килергә ирендем бит. Менә бу шушының галәмәте. Бирми ул Аллаһ Тәгалә, бирмим дисә, ул синнән тормый, җәмәгать. Шуның өчен иманнарыгызны кайгыртыгыз ди. Ул искерә, туза ди. Ә ничек искерә, туза? Кадерен белмәгәнгә күрә, җәмәгать. Карыйк. Ботинкабызның төсе китә башласа, кремны кремнарга тотынабыз. Төбе куба башласа, сапожник алып барып бирәбез. Ямап бир әле ди. Киемебездән сәдәф төшсә дә, сәдәфен кире эләктереп, каптырып куябыз ныгытып. Әгәр төсе китә башласа, шушының белән шөгыльләнә торган кешегә бу киемемне манып бир әле, яңа шикелле яңартып бир әле диябез. Җәмәгать, өй булсын, машина булсын, алар да искерә, туза, аларны карап торырга кирәк. Кертәсең дә автосервиска, ялт иттереп, әллә нинди машинкалар белән, машиналар белән шлифовать итеп, полировать итеп, ялтыратып бирәләр. Заводтан да алай чыкмый. Менә, җәмәгать, без нәрсәләр хакында күбрәк кайгыртабыз, ә калебебездәге иманны юк. Сезнең калебтәге, эчтәге ди иман ди, ул искерә, туза, кием тузган кебек, искергән кебек ди. Фәсьәлуллаһа ән юҗәддидә иманакум ди. Ахырдан әйткән шушы хәдистә, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз ди, иманнарыгызны ди, яңартуны ди. Күгәргән әйберне алып барабыз, ялтыратып бир әле моны ди. Ул әй, бая әйткәнчә, заводтан чыкканда да алай булмый. Аны ялтыратып бирәләр сиңа. Берәр инструмент булсын, күгәрә башлаган. Яңгыр астында торып, кояшта торып, ул күгәргән, аны ялтыратып бирәләр. Иманны да шушылай Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә ялтыратырга куша. Ничек иттереп ялтыратырга? Ничек иттереп? Ул бөтенесе дә үзебездән тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сорагыз дигән сүзне утырасың да, эй Раббым, иманымны яңарт. Эй Раббым, иманымны яңарт. Эй Раббым, иманымны яңарт дип сорап утыру гына түгел җәмәгать. Иманымны куәтлә, тәкъвалык арттыр, тәкъвалыгымны арттыр дигәч, нәрсә эшләргә кирәк? Кәсебенә керешергә кирәк җәмәгать. Үзебез булдыра ала торган, шушы алган гыйлемнәребез белән гамәл кылырга, иң беренче чиратта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәр көнне күз алдына китерегез. Иртә белән кем турында сүз бара? Аллаһ илчесе һәр көнне дога кылган. Аллаһумма инни әсәлүкә гыйльмән нафиан. Иманны яңарта торган иң зур беренче чираттагы әйбер гыйлем. Эй Раббым, миңа файдалы гыйлем бир. Файдалы гыйлем бир миңа дигән. Ин Аллаһумма инни әсәлүкә гыйльмән нафиан. Ягъни ишеттем дә, булды да, моның шулай икәнлеген аңладым да, бетте түгел. Шуның белән гамәл кылу, шуны җиренә җиткерү. Вә ризкан таййибән. Сораган хәләл ризык. Чөнки ризыгың хәләл булмаса, яки кемнедер алдап, кемнедер рәнҗетеп, хәйлә белән, ул барып белмәде бит дип әйтеп, харам юллар белән ризык алдың икән, мәсәлән, каяндыр машинадан, каядыр хөкүмәттә эшлисең, соляркасын салдырып кайттың, Яки урланган салам белән, урланган печән белән сыерыңны ашаттың. Харам. Аракы да түгел, дуңгыз ите дә түгел, башка да түгел. Харам. Ашаттың шушы печәнне, шушы саламны, сарыкларыңа, шушы сыерларыңа ашаттың да, харам ризык. Савылган сөте хәләл буламы аның? Әлбәттә, юк. Һәм шушы савылган сөтне син саттың, ул хәләл буламы? Шушы савылган сөттән ризык пешердең син, ул хәләл буламы? Ә син дога кыласың, әй Раббым, тәкъвалык бир миңа дип. Булмый. Һич юк. Менә ул җәмәгать тәкъвалык. Сораган һәм җиренә җиткергән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва Китерә торган булганнар хөрмә, садака. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм садаканы ашамаган. Пәйгамбәребезгә һәм аның нәселенә садака алу харам. Аллаһ Тәгалә тыйган. Тәкъвалык. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең оныкларында шушы хөрмәне күреп авызыннан, ул хөрмәләрне авызыннан алган, садака, садакага килгән хөрмә булмасын дип әйтте. Бүләк бирсәләр алган, ләкин садака булса алмаган. Ягъни тәкъвалык, Аллаһ Тәгаләдән курку. Ягъни бу бит гөнаһ дип әйтеп туктадың икән бу әйбердән. Менә бу синең җәмәгать шуның белән иманың куәтләнә. Икенче хадис пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Мән тарака шәйән лилләһ. Әгәр дә бер кеше ди, әлбәттә, бер мөселман, теләсә кем түгел, әгәр дә нәрсәне дә булса ди, мән тәрака шәйән лилләһ, Аллаһ ризалыгы өчен калдырса, куйса. Монда җәмәгать харам әйберне ташласа дигән сүз түгел. Әлбәттә, ул әйбер дә керә. Харам әйберне ташласа. Аллаһ Тәгалә шушы ташлаган Аллаһ ризалыгы өчен куйган әйберсенә караганда, ди, хәерлерәк булган әйберне бирер. Менә бу беренчедән иман, иман. Без монарга ышанырга тиешлебез, чөнки бу пәйгамбәребезнең вәгъдәсе. Аллаһ ризалыгы өчен әгәр куйсаң бер эшне, яңадан шул мисал. Бик кызу эшең, әле бигрәк тә яхшы бара. Әле яра шушы вакытта эшең эшләгән вакытта эшең бармаса, бөтенесен күтәреп бәреп, һич югы намазга барыйм әле дип чыгып китсәң, икенче әйбер. Барыбер эшең бармый дип. Юк, эшең барган вакытта. Ягъни куй, эшеңне куясың, шунда яхшы бара эшең. Бетерәсең килә. Азан һәм Шушы вакытта Аллаһ ризалыгы өчен куясың эшеңне, китәсең мәчеткә. Тәһарәтләнеп, киемнәреңне алмаштыр. Шушы кешегә ди Аллаһ субханаһу ва тааля ди, шушы калдырган эшенә караганда хәерлерәкне бирер. Хәерлерәк. Ягъни бу шушы мисалдагы шушы җәмәгать намазына гына кагылмый ул җәмәгать. Ул башка әйберләргә дә кагыла. Бер әйбер белән генә тукталмый. Иң мөһиме үлчәүгә куярга кирәк. Үлчәү. Аллаһ Тәгалә бит үлчәүгә куярга кушты. Бөтен нәрсәне үзе дә үлчәп төзеде. Ва вадa'ал мизан, һәрбер нәрсәне үлчәде. Бер якта синең теләгең тора. Икенче якта Аллаһның теләге тора. Менә Аллаһ Тәгаләнең теләге, Аллаһ Тәгалә теләгән әйбергә кальбеңне ияртсәң, шушы вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа Исәпләмәгән урыннан шушы калдырган әйбереңә караганда, ул бит әле калдырдың да бетте, юкка чыкты түгел, тегесе дә аны дәвам итәсең. Ләкин сиңа Аллаһ Тәгалә күбрәк уңышлы әйберне бирә. Бу вәгъдә. Менә бу иман һәм менә бу тәкъвалык. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм сораган, Аллаһумма инни әс'әлүкә гыйльмән нафиган. Файдалы гыйлем бир миңа. Менә без моны ишеттек хәзер. Дога турында да ишеттек. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәне дә булса калдыру турында да кую. Әгәр дә ул тагын әле харамны куйса, Нинди зур уңышларга ирешә ул кеше? Файдалы гыйлем, алган гыйлемебез белән гамәл кылу, менә бу файдалы гыйлем. Ишеткәнебез белән. Вә ризкан тайибән, хәләл ризык. Догаларыбызның кабул булуына сәбәп. Тәкъвалыгыбызның артуына сәбәп. Һәм өченчесе, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сораган, Вә гамәлән мутәкаббәлән, һәм шушы көнне, туган көнне, менә шушы туган көнемдә, көн, көндә, менә шушы туган көнемдә түгел, туган көндә, яңа Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәте булып килгән шушы яңа туган көндә кабул була торган гамәлләр кылырга насыйп ит, дигән. Кабул була торган гамәлләр кылырга насыйп ит. Менә шул вакытта җәмәгать тәкъвалыгыбыз арта, иманнарыбыз гел яңарып тора. Иманнарыбызны иң беренче чиратта кайгыртырга тиешлебез җәмәгать. Әнә телефоннарыбызны гел карап кына торабыз, ничә процент калды икән? Ничә процент калган? Тукта, 15 генә калган бит. Хәзер юлга чыгарга кирәк. Юлга чыккан вакытта ярар машинаңда зарядник булса, анда аны кайгыртабыз ансын да. Анда баргач, кунакка баргач, заряднигым кирәк булыр дип, зарядникны бөкләп кесәгә салып куябыз. Юлга чыккан вакытта Машинада зарядник булсын, юлда берәрсе шылтыратса яки үземә шылтыратырга кирәк булса, зарядкасыз калмыйм дип әйтеп кайгыртабыз. Гел кайгыртуда. Карап кына торабыз. Ләкин җәмәгать иманнарыбызны кайгырту ахыргы планда кала. Шуның өчен Гыйлем, беренче баскыч. Гыйлемнән башка иман куәтләнми. Менә шушы гыйлемнәрне алгач, әгәр шуның белән гамәл кылсаң инде, тырышсаң, тырышлык куйсаң, үҗәт булсаң, Коръән укысаң, Коръәннең мәгънәләрен аңларга тырышсаң, хәдисләрне укысаң, Шуның белән гамәл кылсаң, шул вакытта иманың куәтле була һәм тәкъвалыгың арта. Һәм менә бу кешегә дөньяда да Аллаһы Тәгалә уңышларын бирә һәм ахирәттә нәрсә дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Кад әфлаха ман тәзәккә ва зәкәра исмә раббихи фасалла. Котылды шул кеше ди, Раббысы Аллаһы Тәгаләнең исемен искә алып, Зикер итеп намаз укыган кеше. Кад әфләхә мән зәккәһә вә кад хабә мән дәссәһә. Нәфесен пакьлаган кеше. Коръән белән, вәгазь белән, гыйлем белән паклаган кеше котылды ди, харап булды ди шул кеше ди, пычратса ди, кайгыртмаса иманын да, тәкъвалыгын да кайгыртмаса шул кеше харап булды. Аллаһ Раббыбыз дөньяда иманнарыбызны кайгыртып, изге гамәлләр кылып, зикер тәсбихларны әйтеп, файдалы гыйлемнәр алып, файдалы вәгазьләрне тыңлап, шушы гамәлләр белән, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылып яшәргә Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله أكبر.